Бүгінгі шара шындапта бик мәхәббәт, матур шара деп айтар едім. Күнде бик матур, қонақтар, балалар, матур киініп келгендер. Мына енді сабан туяларынан, енді бұл балалар сабан туы башланған күндерді қатырлата деп айтар керек. Һәм енді еллар бойына 49-шы ел, 50 елға якын нашындай тарихи вақиға деп айтырға керек. 3 республика, Мари иле, Киров өлкәсенең Малмыж районы һәм Татарстан Республикасының Балташ районы җирлегендә үтә торган шушы 3 иптәш районның балаларын аралаштырырга, күрештерергә һәм шушы дуслыкны ныгытырга киләчәктә инде ул бик күпләре, минем иманым камил, шушы фестивальдә катнашып, гомер буйларына шушы дуслыкны югалтмыйча ныгытып әле гомер буе үзләре белән алып йөриләрдер дип. Bu inisiyativi başka rayonlar içinde xas bit indi. Eğer de biz bağlarımızı, yaş bu vekillerimizni şu şurdanık terbiyeleməsek, onu kileşekte ülkeneye çıkış terbiyelev ağırdır dip sanım men. Baltaş rayonunun başka rayonlardan işep yok deganine sebepçi bulup, Baltaş rayonu bitinde o Tünyak rayon. Ol iki respublika bilen çikleşken Kirov hem Maritorek, Mariyel rayonları bilen dip aytırga kerak. Şuna göre bu şaranın məğnəsin, anın tirenligin anlap, bu şara uyuşturulgan hem bugün kadar baradır diye hesaplayayım özüm. Bizde kabıngan uşak, Baltaş rayonunda kabıngan uşak. Her vakitte da devamçanlı buldu. Mene 50-sini uyuşturga da tırışalar indi hazır Mari Respublikaları. Umumen pionirlar, umumen uyuşturucular aktif bizde. Şunun içindir deyip biliriz. Men özüm indi 46 yıl pionir varады болып işledim. Hem şunun indi mene bugün 49-cı yıl, 49-cı Дуслык костерында катнашу минем өчен бик зур бәхет. Минем йөрәгем пионер булып, әле дә пионер ялкыны бер вакытта да сүнмәй. Йөрәктә шундый рәхәт булып кала шушы бәйрәмнәрдә. Мин 63-нче елдан бирле эшләдем вожатый булып, 12 ел вожатый булып эшләдем. Соңадан миңа класс бирделәр, мин гел организатор булдым. Дом пионеровта даган бүтән җирдә гел мин катнаштым. Хәзердәге мине ташламыйлар. Инде 70 яшым тулды, Аллага шөкер. Бүтән бәйрәмне бер костерны калдырганым булмады, Аллага шөкер. Бик күңелле. Шушы костердан соң 10 яшькә яшәреп кайтасың. Бик зур рәхмәт уздыручы кешеләргә. 2нче елга Алла бирсә, безгә килерләр инде 50 октябрь костер дружба була. Толерантлык, бер-береңә хөрмәт, бер икенче күрше милләт халкына булган зур хөрмәт бу бәйрәмнең нигезендә ассызыкланып үтелә. Кичкенәдән, иң кичкенә вакыттан, мәктәптән детсад баласына шушы фикерне җиткерү һәм аны булдыру бу бәйрәмнең төп максаты. Бүгінгі шараға келгенде ана исемінен көрініп тұр енді достық ушағы ол жаллық бере тұрған айбірінде достық өзі көңілге ятышлы. Мына бүгінгі күнде бек актуаль темаларының бірісі толерант тәрбиелеу балаларны. Шуңа көре мына бүгінгі шара ол шуңа бір мисал болып тұра. Киров, Мари һәм Татарстан Республикасының балалары бір-бірісі белән аралашалар, досташалар, ғөреф-гадәтләрен өйрәнәләр. Район ішінде келгенде инде әлбәттә безнең бу юнәлештә бара торган эшләребез бик күп. Без инде укучы балалар белән генә түгел, хезмәттәге яшьләр белән дә генә, өлкән яшьтәге буыннар белән дә генә элемтәне үзеп бетермибез. Алар белән даими шушындай шаралар үткәреп киләбез. Әле менә шушының артыннан безнең Сабан туй милли бәйрәмебез, аның артыннан инде Гөрөнбаттон дигән Мутлар бәйрәме үтәчәк. Үзем үскәндә мин дә шушы шараның бір катнашучысы булып безнең заманга эләккән чөнки инде 49 ел үтә бит. Элегрәк инде алар бер-берсе белән танышып, хатлар ашаралашса, хәбитен мөмкинлекләр күбрәк безнең. Шулай интернетны әйтергә кирәк. Шулай телефоннар, сотовый телефоннар, кәрәзле телефоннар, шуңа күрә алар бер-берсе белән инде танышып китүгә, контактта, Одноклассник группларында, Facebook'та һәм башка группларда бер-берсе белән аралашалар, дуслашалар. Аларның аралашканын инде без шуяк тоеп яшибез. Гомер тиз уза бит. Менә уйлап караганда шушы дуслык учагы белән дәгән бергә бәйләнеш булганга инде 22 ел вакыт үткән. Аның инде 13 елы турыдан-туры шушы учакларны әзерләүдә, үткәрүдә, катнашуда туры килә. Дөреслектә дә 2000 еллар башында мәгариф бүлеге җитәкчесе булып эшләгәндә
Біздің алдыбызға шундай сұрау туды. Үш республикадан жиылған балаларның шушындай матур, мәгънәле очрашуын ничектәген тагыдаган зуррак, матуррак эчтәлек белән байыту нишләп була микән шушы юнәлештә дип. Һәм инде безнең Мари Республикасында беренче мәртәбә без мәгариф бүлеге җитәкчеләре очраштык. Аннан соң инде Киров өлкәсе Малмыж районында безнең шушындай очрашу булды. Очрашуларда кабул ителгән, үзебезнең килгән нәтиҗә шундый булды. Балалар өчен кызык булырга тиеш менә бу очрашулар. Чөнки балалар күбесе бүгенге көндә үзләренең яшәгән мөхитне әле белеп бетермәйләр. Алар якыннарын белергә мөмкин. Алар мәктәптә укыган дусларын белергә мөмкин. Алар әлегә үзләренең күрше районда нинди халык яши, шушындый ук балалар булганын, шушындый ук фикерләр, уйлар белән янып йөргәнен әле күз алдына китермәскә дә мөмкиннәр. Ә менә мондай очрашулар нәкъ менә шушы балаларның бергәләп берләшүенә китерә дип уйлыйм. Бездә бу традиция бүгенге көнгә кадәр дәвам итәбез. Иң элек, бер ай элек, 3 республика бер урында очрашып, бу бәйрәмне быел кайсы көнне өчебезгә дә уңайлы вакытта ничек итеп үткәрү турында киңәшләшәбез. Аннан инде беренче дуслык учагы Киров өлкәсе Малмыж районының Ральники авылында кабынган. Моңа бу мәктәпнең директоры Киселев бик нык ярдәм иткән. Икенче учак безнең Шипия мәктәбе территориясе базасында Шипия авылында кабынган. Өченче учак Мари Республикасының Мари Түрек районы Мари Арбор авылы территориясында кабынган. Бу беренче учаклар шушы чиктәш 3 мәктәптән башланып киткән. Һәм инде ул әкренләп район күләмендә күтәрелгән. Без шушы вакытта башлаган учакны мин уйлыймча бүген сүндергә берничек тә хакыбыз юк. Ул илебездә бик авыр булганда, 90-нчы елларда да без һәрбер республика сүз бирәек. Без сүндергә тиеш түгел. Акча да юк ул вакытта. Балаларга бер матур бәйрәм булсын дип, ул вакытта без бу учакны дәвам иттек. Һәм җитәкчеләребезнең ярдәме белән, район җитәкчеләренең ярдәме белән бу учак 49 ел яна. Традицион бу чара бик зур чара дип әйтергә мин. Аның әһәмияте бүген көндә тагы да зур. Чиктәш республикалардан куркып ятканчы, аларның балаларын дуслаштырсак, без бәлки күбрәк, тынычрак яшәргә үзебездән ниндидер өлеш кертә алырык. Бу бердә авыр түгел. Мин моны бүген көндә Татарстанның һәрбер чигендә үткәреп була дип әйтәм. Мәктәп